исәнмесез. Мин Арслана, үзем Мөслим районнан булам. Чын исемем минем Алсу. Мин бу исемне, Арслана исемен, ничектер күңелемә якын булды. Һәм шунда ук мин үземнең продюсерым Рамил Тазиддинов белән уйладык та һәм шундый уйга килдек Арсланы исемен алырга. Бу исемдә мин күрәм көч, мин күрәм моң, хисләр. Алар ничектер бөтенесе бергә шушы исемгә һәм минем иҗатымда чагылачак. Һәм чагыла. Минем барлыгы 18-19 җырым бар. Яздырылганнардан әлегә әкренләп кенә яздыра башладык һәм инде альбом өстендә эшли башладык. Алла бирсә киләчәктә минем альбомны чыгарачакбыз һәм инде һәрбер яздырылган җырга клип төшереп барачакбыз. Темаларны ничек ачам? Менә минем күзаллавым буенча һәрбер җырчы үзенең стилендә, үзенең күңеленнән чыккан моңны, җырны, моңны яздырып җырласа чын күңелдән. Менә шуның белән халыкка җиткереп була үз стилеңне һәм шуның синең нәрсә белән аерылганыңны халык шунда ук үзеннән үзе күрә дип уйлыйм мин. Минем инде күзаллавым буенча һәм гомумән һәрбер җырда бер инструментка акцент ясарга минем уемда ясарга кирәк. Чөнки инструментлар алар шулай ук кеше кебек, алар җан ияләре кебек. Алар шундый матур тавышлар чыгаралар, матур моңлы тавышлар чыгаралар. Әлбәттә, аларны күрсәтергә, кешегә җиткергә кирәк. Һәм концертларда җырчы гына түгел, менә именно инструментларга да шулай ук күрсәтергә, мәсәлән, утны менә гына алганда, утны бөтен сәхнәне караңгы итеп, аларга утны төбәргә һәм менә шулай акцент ясап, менә шундый моментларда булырга тиеш дип уйлыйм. Минем җырларымда, кем әйтмешли, мин мәхәббәтне төрле яктан күрсәтәм. Ул мәхәббәт әниләргә, ул мәхәббәт якын кешемә, яраткан кешемә, ул мәхәббәт бөтен дөньяга, мәхәббәт дусларыма, җырларым төрле темага, төрлечә стильдә дип әйтим, дискотека стилендә бар, әкрен генә һаваларга оча торган музыкалар киләр һәм рокка якын. Алар минем төрле, һәрберсе бер мәгънә, һәрберсендә бер ниндидер изюмка. Минем җырларымда һәрберсендә бер тема, кайсыдыр җырда кеше үзен, мәсәлән, моңсуланган чагында үзен төп герой итеп тоя. Һәм минем уйлавымча, җырларны тыңлагач, кеше нинди генә күңелендә нинди генә хисләр булмасын, ул үзен төп герой, төп рольдә итеп хис итәргә тиеш. Җырмың минем кечкенә чагыннан ук минем тормышым белән үрелеп бара. Ничектер мин сизмәдем дә җырмыңга кирип киткәнемне, мин аны минем тормышымның барыбер бик зур өлешен алып тора. Мәктәптә җырлаганда, мин 10-11 классны әйтик мин укымадым да, мине концертларда гына йөрттеләр, шуның белән бишле алдым. Оят булса да мин моны әйтәм. Чөнки миңа завучлар, директорлар алсу концерт һәм шулай итеп минем мәктәп елларым үтте, һәм организатор эшләре белән бик күп шөгыльләндем. Һәм инде ничектер шулай аннары җырлар яза башлагач, җырларны минчик яза башладым. Радиолар, телевизорлар тыңлаганда, мәсәлән, моңсу чагым. Минем тыңлыйсы килә шундый күңелгә якын ниндидер җыр. Юк ул. Бер 3 көнгә бер җыр ниндидер ишетелә, мин аны тыңлап алам
һәм 3 көн буе көтеп утыр инде менә шул җырны. Һәм ничектер русча әйткәндә потребность белән минем үзеннән үзе күңелгә ниндидер дулкыннар килә башлады. Синтезаторны өйрәнгәчтен мин инде бөтенләй ул минем шундый иң якын дустыма әйләнде. Әлбәттә укыганда аккордларны өйрәнгәчтен һәрбер темадан соң мин калайдым. Мин калайдым 9-га хәтлек дәресләрдән соң мин утырайдым. Кызлар миңа ашарга алып киләләр иде дә. Алсу, ашка үләсең бит инде дип миңа ашарга алып киләләр. Минем һаман җыр язам, һаман музыка белән шөгыльләнеп шулай утырайдым. Мин укыдым Әлмәт музыка колледжында, вокал бүлегендә. Хәзерге вакытта мин укыйм Казан дәүләт университет мәдәният һәм сәнгать университетында укыйм. 3-нче курста укыйм. Шулай ук интерактив театраль площадка Бибар сарайда мин актер булып эшлим. Ул безнең май айыннан сентябрь айына хәтлек ачык һавада Казан ярминкәсе остановкасында анда зур площадка төзелде агачтан. Без анда мин анда 1 елга якын эшләдем. Ачылышлар булды безнең һәм хәзер 18 майдан башланачак. Мин ул театраль площадкада актердан кала әле тагын мөнәҗәтләр җырладым. 16-нчы гасырның мөнәҗәтләрен анда җырладылар. Консерваториядан ансамбль, алар инструменталь ансамбль һәм солисткасы бар. Ул булмаган чакларда яки алмаш-тилмәш менә шулай итеп мин дә солировать иттем. Һәм шуннан соң мөнәҗәтләр чынлыкта бик күңелемә якын булып калды. Минем өчен ниндидер тагын да бер ачыш булды һәм ала бирсә репертуарымда шулай ук минем мөнәҗәтләр булачак. 11-нче класстан бирле мин Казан дип янам. Мин Казаннан бер кайда китергә җыенмыйм. Кусалар да, кумасалар да. Рамил, ул минем ирем һәм продюсер буларак ул мине бик аңлый. Күрә минем янып киеп Казанны ничек яратканымны һәм ул кияүгә чыгу белән ул Испаниягә күчергә миңа әйтте. Мин каршы килдем, чөнки минем Казанда яшисем килә. Мин Казанда үземне ничектер өемдә сыман хис итәм. Бер кайда да андый хисләр юк. Мәскәүдә дә минем булды укырга керергә, Петербургка күчергә бер арада шулай ук минем бар иде возможность. Ләкин мин каршы килдем, чөнки мин Казан дидем һәм барыбер Казанга килдем, Казанда ала бирсә яшәячәкмен.